Хөрмәтле мөхтәрәм тамашачыларыбыз, милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Без шәхесләребез белән көчле. Максатка ирешмичә туктай алмыйм икән инде. Минем авыруга әйләнгәндер инде. Аккордеонда халык көйләре. Көрәшчеләр сәхифәсендә Әлмәт көрәш федерациясе. Кемнең теләге бар, кем тели көрәшәсе килә, физик яктан да килә, безнең ишекләр ачык. Хәзер юлыбыз Биектау районы Кече Битаман авылына булыр. Биредә эшмәкәр Рөстәм Садыйков яши. Фермер, туристлык бизнесы да бар. Авыл халкын эш белән тәэмин итүче дә ул. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Bu bir aylık malaylarımız bula indi bizim. Bu yaratam indi minalarını tüşlemek gerek. Alar bitne arası bağlar kıvık. Yaratkanını bilerler. Mine hazır bit indi bular jıldan jıl işeyeler. But alması için kulaklarına tamgalar tağa başladık. Mine kızılları malaylar. Mında Kıfıha Sadıkova dip yazılgan. Sarı tamgalar bunlar kızlar buralar indi. Onlar yaratalarına şunu aytıp enilerinden ayırgaçtan indi. İmize biz süt işirtemiz şunu aytıp. Bizning bunda indi hayvanlar tara kishga kirib qo'nan, bunisi молочный bo'lib deb aytgandan da холодильникlar ishlab o'tiradi. Bugungi istida mana kunga 3-4 tapqir холодильникni da atkulcha aytdi. Ayıra indi. Üstünde kontrolde tabi, onun özünün problemleri var indi. Rüstəm һәм Резида Садыковлар гаилә фермасын 2018 елда ачып җибәрә. Биредә аларның җирләре була. Элек бит печень сатадыр, кешедә маллар күбе. Соңгы вакытта кеше хуҗалыкта кимеде күпкә. Печень сатып алучысы да әзәйде. Шуна уйлап алдым да, минем җирләр булгач, күрме бар. Әйдә ферма дип башланды. Шуннан инде менә район хакимияте дә поддержать итте инде. Авыл хуҗалыгы идарәсе эшли башлагач инде гел шул ирәнгән ахыргы максатка ирешмичә туктай алмыйм икән инде. Минем авыруга әйләнгәндер инде. Әнә шулай икътисадчы Резида ханым белән төзүче Рөстәм абый сыерлар фермасын булдыра. Май башыннан көтүгә чыгарган ик. Инде хәзер сезгә китте, алып кайтып ашатабыз малларны. Сыерларны әнә эшкәртәбез, даже кигәүнгә каршы препаратлар белән бик шуның кадәр ниткәч савымда түбәнәйеп ала даже. Безне алып кайтып ашату сәбәпле әйберләр продукция алу киммәде. Важак, сандугач, чигән, олыяз. Һәр сыерны яратып, халкына төсенә туры китереп куелган кушаматлар. Иң беренче сыер мамочка. Мамочка килмында. Ул инде менә безнең бөтен эшчәнлек шушы сыердан башланды инде. Бу ферманың башы дип әйтик инде. Чөнки ул кыз килеш монда килгән. Шуннан килә, менә шушы гомергә ул инде как важак безнең. Аларның арасында калганнары инде, без сатып алганнары. Мамочка көненә 30 литр сөт бирә. Беренче елда Резида ханым сыерларны үзе сауган, аннан аппарат алалар. Көн сайын иртәнге 4-тә торып сөт тапшыралар. Кыш көне 21 сумнан саттык сөтне, бүген көндә 17 сум 50 тиен. Менә анысы бик начар иннән сөт бит ул аңа карап артмады теге. Безнең заготовитель инде ул менә шул безнең авылда уктыра. Алар көне сәгате белән килеп алып китеп торалар. Хәзер фермага сөт уздыргычлар куясы бар. Гомумән реконструкция кирәк. Авыл хуҗалыгы өчен бердән алып 5%-ка кадәр кредит каралган. Тик банклар моңа алынмый икән. Бу кредит бик зур ярдәм булыр иде ди Садыковлар. Аны үзең вид врачта булырга туры килә икән, үзең зоотехникта хәзер инде теге әле җары дуслар яхшы бөтенесе белән консультироваться итеп торам. Үзем вид врачта әйтәм, үзем инде зоотехникта, үзем бөтенесе дә, үзем механикта. Нәшул, булай теге аның кадәр ошатырынга булганда инкәндә проблемасы дип әйтмәсәм инде. Уже без ияләндек инде. Авылда яшәп тә сыер асрамаган кешене мин аңлый алмыйм. Без гомергә сыер асрадык. Безнең икәү дә буладыр, өчәү дә буладыр сыерларыбыз.
Аннары соң бит инде сыер асрагач сөтен үзеннеке, каймагын үзеннеке, катыгы, творогы экологически чистый продукт. Киләчәктә менә шул экологически чистый продуктны сатырга иде шәһәргә алып барып. 24 баш савым сыеры, 18 баш бозау, планда 100-гә җиткерү. Эштән курыкмыйлар, малларга иң мөһиме ашау яхшы булсын. Рөстәм абый сыерларга ризыкны трактор белән басудан ташый. Районда синаж салучы 3 кешенең берсе ул. Көн-төн ялсыз эшлиләр. Авыл халкына да эш урыны булган. Ул бөтен кешегә дә булышырга тора, бөтен нинди гызыр белән киләсең аның җанына, ул бер кешенә дә бармый, бөтен авылга ярдәмчел. Нәрсә сорасаң да шул сорауга җавап биреп, бөтен киңәшләрен бирергә тора. Бик тырыш халык яши монда, 63 гаилә, 165 кеше монда урнашкан инде торалар, бик хезмәт сөючән. Авылда инде терлекчелек белән күбрәк шөгыльләнә халык. Төрле грантларга катнаша. Шуларның берсе менә Садыков Рөстәм. Ул инде Минсельхозның грантына катнашып, шундый үз кулы белән ферма төзеп чыкты. Авылда менә матур итеп чишмәләргә благоустройство ясап чыкты ул, матур итеп чишмәләр кырды. Тырыш кеше тик утыра алмый бит ул. Гаилә туендыру, акча эшләү усулларын эзли. Ферма ачканчы Рөстәм абыйның агач эшкәртү җайланмасы була. Соңрак туган нигезендә ял итү урыны ясап куя. 69 елга кадәр шушында яшәп, шуннан беренче класска укырга киттем инде шушы нигездән. Бездән соң бу нигез бетеп инде, дәвам ителгәч, калды бу хуҗасыз ди, монда ирәңге үскән җире бу. Бер тикә генә җигет шушы җирне алай дип ишеттем дә мин. Шуннан соң үзем сельсоветта депутат буларак сорадым, сельсоветка шалтыраттым да, мин ул нигезне бер кешегә бирмим. Үземнең туган нигез дип мин шулай итеп алып куйган идем. Бу урынга шул вакытта ук агачлар утыртып куя, ә соңрак юлда кайтканда ял йортлары күрә һәм шул идея белән яши башлый. Бер заман сельский туризм дип китте. Мин шуңа кирмәкче. Нәрсәдер безгә аны ул турыда нишәмәдләр инде. Энә бетермәделәр мине. Шулай калды. Йортлар төзей башлады. Шуннан менә төзеп бетергәченнән соң миңа тәкъдимнәр булган иде шулай туризмга. Мин инде алай бергә итмәм, жаңа направление минем инде әнә шул сөтчелек фирмасы белән шөгыльләнә башлагач, моңа андый ул туризм кирәк булмады инде. Ял йортлары табигатьнең бик матур урынында. Кырыйда чишмә ургылып чыга, Ашыт елгасы ага. Рөстәм абый кая барса да матурлык эзли. Аннан шуны тормышка ашыра. Үзе дизайнер, үзе ясый. Әйтик, менә бу очкыч та аның эше. Барысы да үз акчасына эшләнгән. Татар халкы әнә шундый энтузиаст, тырыш кешеләре белән горур. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Биектау районы. Татар музыкасы милләтебезнең күңел көзгесе. Аккордеонда башкарылган җырлар һәр чак популяр булды. Бүген без сезгә яшь талантлы аккордеонист Радмир Хәмдәмов турында сөйләрбез. Аның уйнавы милләттәшләребезне сөендерә. Хәбәрчебез Сервинас Кәримовага да Радмир башкаруындагы татар көйләрен ишетергә насыйп булды. Радмир Хәмдәмов барлык туганнары өчен чын мәгънәсендә бүләк булды. Ул 2002 елның 31 декабрендә Ташкентта туган. Музыкага мәхәббәт аңа кичкенәдән үк юлдаш була. Моя старшая сестра занималась музыкой. И меня увлекло тем, что она занималась на аккордеоне. И мне это понравилось. Я брал инструмент, играл что-то там, пытался что-то сыграть. Меня это увлекло. И в 10 лет я пришел в музыкальную школу и поступил в нее. Безнең очрашуыбыз аның музыка мәктәбендә узды. Ул бүгенге көндә дә аралашып торган беренче музыка укытучысын зур дулкынлану һәм рәхмәт хисләре белән искә ала. Первый мой учитель Горшенев Валерий Геннадьевич. Мы до сих пор иногда занимаемся с первым учителем. И мы учим новые песни. Татарский, он пишет мне песни на слух. Много нот он мне написал. И даже эстрадные, там классические такие произведения, известные.
Радмир Хәмдәмов күп кенә республика һәм халыкара конкурслар лауреаты. 3нче сыйныфта укыганда ул республика конкурсының шәһәр этабында катнашып 3нче урынны алды. Конкурсның үзендә ул 5нче сыйныф әсәрләре белән чыгыш ясады. Шулай ук күптән түгел Радмир Вильнюс шәһәрендә узган халыкара фольклор конкурсында катнашты. Анда ул мактаулы 2нче урынны алды. Ул шулай ук үзенең кумиры турында да сөйләде. Оның үрнәге һәм таланты оны илһамландыра. У всех музыкантов есть кумир, но мой кумир вот с самого детства, вот, продолжая сейчас, это мой кумир Петр Дранга. Он известный аккордеонист, он виртуоз. 2018 елда ул Изгенур татар ансамбленә килеп кушыла. Ансамбль белән бергә ул төрле чараларда, шул исәптән Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге оештырылган чараларда да катнаша. Аның чыгышлары яшьләрне дә, өлкән тамашачыларны да җырлата, биетә. Бөтен булган төрле шәһәрдәге, райондагы төрле чараларда, концертларда, бәйрәмнәрдә безнең ансамбль белән бергә Радмир бик актив катнаша. Тамашачылар безнең татар халкыбыз Радмирны бик яхшы җылы каршы ала. Без дә аны бик яратабыз һәм аның белән бик зур горурланабыз. Очрашуыбызның ахырында Радмир безнең белән киләчәккә үз планнары белән уртаклашты. Я вижу себя будущим музыкантом. Я хочу играть в ансамбле, создать свой ансамбль. Сәргиназ Каримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Көрәшчеләр сәхифәсендә Әлмәт көрәш федерациясе. Кемнең теләге бар, кем тели көрәшәсе килә, физик яктан да килә, безнең ишекләр ачык. 1968 елның 5 декабрендә республикабызда Көрәш федерациясе оеша. Бүген федерацияның Татарстан районнарында 40-ка якын бүлекчәсе эшли. Иң көчлеләрнең берсе Әлмәт көрәш федерациясе. Көрәшчеләр сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы нәкъ менә алар турында. Узган гасырның 60-нчы елларында Әлмәттә бер генә көрәш түгәрәге дә булмый. Бу төбәктә көрәшкә нигез салучы Илгизәр Димиев үзе эшли торган ТАТ электромонтаж трестының Кызыл Пучмак бүлмәсендә көрәш түгәрәген ача. Әлмәт егетләре республикабыздан беренче булып Үзбәкстан, Карачай-Черкесия, Таулы Алтай көрәшчеләре белән элемтә урнаштыралар. Нефтяник газетасы призына үткәрелгән турнирга элеккеге СССРның 30лап төбәгеннән көрәшчеләр җыела. Үзләре дә читтәге турнирларның кунаклары булалар. Әлмәттә көрәшнең икенче яңа дулкыны 1980 елларга туры килә. Ул данлыклы тренер Илгизәр Димиевның шәкерте Салават Юсупов исеме белән бәйле. Салават Ибрахим улы Юсупов, милли көрәш һәм гер күтәрү буенча Россиянең спорт остасы, Үзбәкстанның спорт остасы, милли көрәштән Татарстанның 3 тапкыр чемпионы, 1 тапкыр Россия чемпионы, Әлмәт Сабан туеның 5 тапкыр батыры, 1986 елда Самара шәһәренең баш батыры, Татарстанның ат казанган тренеры, Татарстанның ат казанган спорт остасы. Әлмәт нефть идарәсенең спорт залында көрәш түгәрәге ачыла. Һәм әле бүгенгә кадәр Әлмәт көрәш федерациясе базасы биредә. 1998 елда Әлмәт көрәш федерациясе оеша рәис итеп Күпкенов Рифхат Әнвәрбәк улы сайланыла. Рифкат Әнвәрбәк улы Күпкенов 1956 елның 6 гыйнварында Чуашстан Республикасының Шыгырдан авылында туа. КДУның юридик факультетын тәмамлаган. 1996-2007 елларда Әлмәт шәһәре прокуроры, 1998 елдан 2007 елларга кадәр Әлмәт көрәш федерациясе рәисе, Татарстанның ат казанган юристы, Татарстан көрәш федерациясе әгъзасы, Татарстан көрәш федерациясенең алтын билге иясе. Заманында Рифхат Күпкенов үзе дә татарча һәм ирекле көрәш белән шөгыльләнгән. Көрәштән китсәм дә көрәш миннән китмәде ди ул. Дуслары да көрәшчеләр. Көрәш бәйгеләренең берсен дә калдырмый. Федерация рәисе булуы ялгыш түгел.
Беренчедән федерациянең оештыруга аның нәрсә сәбәбе инде. Беренчедән Әлмәт көрәшчеләре, тренерлары бердән булып, бергә булып көрәшне үстергә тиешләр иде. Федерация оештырганнан соң безгә беренчедән Татнефть җитәкчеләре матди яктан зур ярдәм күрсәттеләр. Бу инде безгә бирде мәмләкәтләр тренерларга эш хакы түләргә. Көрәш белән шөгыльләнүләр оешканлык рәвештә бара башладылар. Шулай итеп без әкертен генә Татарстанның көнчыгыш күләмнәрендә безнең көрәшчеләр үзләрен яхшы итеп күрсәтә башладылар. Уңай нәтиҗәләре уже күренеп тора башлады инде. 2012 елда Әлмәт көрәш федерациясе зур үзгәрешләр кичерә. Рәис итеп Ирек Мәҗит улы Мөхәммәтшин билгеләнә. Рәис орынбасары вазифасына Марсель Сафиулла улы Шәрифуллин сайланыла. Баш тренер Салават Юсупов та лаеклы ялга китә. Аның урынына өлкән тренер булып Ильяс Билалов килә. Ильяс Рәшит улы Билалов, Муса Җәлил турниры җиңүчесе, 3 мәртәбә Татарстан беренчелеге призеры, 6 мәртәбә Лениногорск Сабантуеның, Әлмәт Сабантуеның баш батыры, Фрунзе шәһәрендә үткән халыкара турнирның 2нче бүләге иясе, Татарстанның атказанган тренеры, Россиянең спорт мастеры. Бүген Ильяс Билалов өлкәннәр белән шөгыльләнсә, Татарстанның атказанган спорт остасы Рим Синәкәев, үсмерләр, Рузил Ганиев кече төркем белән эшли. Безнең көрәш секцияларына нык көчләнде. Моның инде зур рәхмәт итәргә кирәк үзебезнең акционер җәмгыятькә, Татнефтькә, аның генераль директорына Илфаш Магановка. Без бүгенге көндә яшь үсмерләрне тәрбиялибез. Аларда без тәрбиялибез мәгънә, аларда тәрбиялибез ихтияр көч, аларда тәрбиялибез алга омтылыш. Безнең көрәшчеләр менә Татнефть җәмгыятендә эшләргә урнаштылар. Алар эшкә керергә җиңелрәк, чөнки ул көрәшче булса, аларга ышаныч күбрәк, аны эшкә алалар ул егетләрне. Әлмәттә көрәшкән егетләргә тормышта бер адым җиңелрәк, чөнки алар көрәшче буларак беләләр. Аларны татар көрәшче буларак тагын бер кат яхшырак каршы алалар. Мин саныйм, менә Татнефтьнең шулай спортка үзенең мөнәсәбәте, ул үзенең халкына, үзенең милләтенә карашы дип саныйм. Көрәш түгәрәгенә инде безнең балалар 8 яшьтән йөри башлыйлар. Без инде алай аерым алар түгәрәккә йөрсен өчен отборлар ясамыйбыз. Кемнең теләге бар, кем тели көрәшәсе килә, физик яктан ныгысы килә. Безнең ишекләр ачык. Һәр вакыт көрәшкә килүчеләр елдан-ел арта инде. Бигрәк тә авыл җирлегендә безнең көрәштә балалар бик күп катнаша. Тренировкалар бушлай, көрәшчеләр өчен төрле җыеннар үткәрәләр. Ул җыеннар 2 атна дәвамында Төркиядә, диңгез ярвыйларында уза. Барысы да көрәш федерациясе хисабына. Иң яхшы көрәшчеләребез утыра стипендияда. Татарстанны отты икән, ел буена безнең көрәшчебез ала приблизительно 10 мең. Россияны отты икән, ала ул 12 мең. Федерация түләй ел буена. Муса Җәлил, Сельхоз, Татария, Россия шул ярышларда Данил Галиев 5 соревнование икән. Шуларны отта икән, ярышларны отса, шул ярышларда 20 мең. Икенче орынга 15 мең, өченче орынга 10 мең. Әлмәт көрәш федерациясенең Ильяс Галимов, Айвар Билалов, Руслан Нургалиев, Рузил Ганиев кебек данлыклы көрәшчеләренә алмашка яңа исемнәр килә. Бүген яңа чемпионнар үсә. Айдар Алтынбаев, Дмитрий Гайниев, Радик Салахов, Радик Салаков, Рөстәм Юсупов, Рамил Синәкәев һәм башкалар. Әлмәттән кала 8 авылда көрәш түгәрәкләре оештырылган. Тайсуган, Габдрахман, Кәләй, Кулшәрип, Михайловка, Мәмәт Чупай, Түбән Мактама, Кәшир авылларында. Барлыгы 200 бала шөгыльләнә. Анда заманында яхшы уңышлар күрсәткән көрәшчеләр тренер булып эшли. Рузил Ганиев, Фәнил Минхаҗев, Руслан Нургалиев, Фәниз Гафиев, Зөлфәт Вәлиев, Әхтәм Гыйльманов, Айдар Вәдигуллин, Агиз Галиев. 7 егеткә хезмәт хакын федерация түли. Әлмәт көрәш федерациясенең уңышлары горурланырлык. 2019 елда төп бәйгеләрдә иң күп җиңүче буларак Әлмәт командасы Татарстанда 1нче урында. Зур җиңүбез бар. Бу Татарстанда бер командада да юк. 10 кешедән 6 чемпионыбыз булды. Бу 13нче елны. Булар санап китәсе килә буларны егетләрне. Ганиев Рузил, Нургалиев Руслан, Синикаев Рамил, Гузаиров Марсель, Билалов Айвар, Галимов Ильяс. Шәйхметов Ирек 2дә калды, 2нче урында калды.
Менә 10 кешедән 7 кеше безнең призовойда финалист булды, 6-сы чемпион булды. 6 чемпион белән калган инде 4-се Татарстан командасыннан. Мине старший тренер назначили 13 елны. Без киттек Уфага чемпионат Россиядә. Анда 10 кешедән безнең 9 кеше чемпион булды. Менә бу кубок Татарстан кубогы. Команда рәттән 3 ел рәттән батыр булып кала икән, Татарстан чемпионы булып кала икән. Бу кубок бирелә. Без 13 елны, 14 елны, 15 елны, 16 елны 4 ел рәттән калдык. Şu kubak silhoz. Min silhoz. Анда biz менә бу kubak. Бусын оригиналын бирделәр безгә. Бу әле Татарстан командаларында берсендә дә юк. Менә без бу кубокны инде тоже 3 тапкыр рәттән тоткач, менә бу кубокны безгә бирделәр. Бөтенләйгә. Ни чәчсәң, шуны урырсың. Халык мәкале. Мин горурланам безнең Татарстаным белән, мин Татарстаннан туып үзе чыгуым. Балташ районы Корея авылыннан. Иң яхшысы бөтен дөнья татар конгрессының безнең Татарстан президентыбызның бөтен булды кайда тормыйлар, яшәмәгән татарларны команда күтәрәләр, ярдәм итәләр. Шунысы яхшы. Буганы яшәргә насыйп итсен, балаларыбызга бәхет тәвфыйк бирсен. Худайым җырларга иминлек бирсен, яхшы урожайлар бирсен, шуны телим. Татарстан, котлыйбыз сине! Халык көче таш яра. Шуны истә тотып яшәгез. Авырлыкларга бирешмик. Сау булыгыз.